Казан агросәнәгать паркында ысталар шәһәре республика ярминкә күргәзмәсе узды. Алдагы еллар белән чагыштырганда һәр муниципаль район, колледжлар һәм техникумнар, шулай ук башка кызыксынган предприятиеләр белән берлектә үз экспозиция мәйданчыгын тәкъдим итте. Ярминкә барышы белән хәбәрчебез Ләлә Зайнуллина таныштырыр. Биредәге оештыру шартларынан уңай атмосферадан биюгә кушылып китәсе килә. Орзан бәядән һәм күңелеңә охшаган төрле тәм-том яңа товарлар бу республикада авыл хуҗалыгы ярминкәләренең күп еллык кагыйдәсе. Что купили сегодня? Мясо, рыбу, чаем напоили, бик зур рәхмәт. Казанның Батыршин урамындагы сату итү шатыр мәйданчыгы аена 2 шимбәдә чүпрәле фермерлары кооперативлары һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар карамагында. Май, сыр, адыгейский пока, аннары нелер біздің, ремшек, баймаклар, бұл натуральный. Алучы бар мı? Алучы бар, каждый ярмаркада көбәйе бара, продукты көбірек алып келеміз. Что таныштылар? Тәменә керәләр. Тәменә керәләр. Біздің фермерлар, шәхси хуҗалыклар менә ул продукцияларны әзерләп, һәм инде бүгенге дә менә бу 30 машина килденде, 2 миллионнан артыграк продукция алып килдек. Ондан да безнең бөтен продукция бар. Яшелчәләр дә менә, җимешләр дә, алмалар да алып килдек. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин инде берничә ел президент кушуы буенча авыл халкының хезмәт активлыгын арттыру темасына кураторлык итә. Шуңа күрә ярминкәдә ул чираттагы ассортимент белән таныша, сатып алучылар белән оралаша. Безгә бик ошый. Кирәк әйбер. Бик кирәк. Рәхмәт. Аларга алып килгән кешегә бик зур рәхмәт. Бәяләргә килгәндә бәрәңгенең 1 килограммы 18 сум, суган һәм кишер 25 сум тирәсе. Ит төренә һәм җитештерүчесенә карап, әмма кибетләргә караганда шактый арзанрак. Бу беренче генә ел түгел бит инде. Үзебезнең республикада президент инициативасы белән, аның теләге белән зур шәһәрләрдә, районнарда менә шулай иттереп, шушындай көзге бәйрәм ярминкәләре оештырыла. Халык өйрәнде моңа хәзер. Әле менә халык белән аралаштык, рәхмәтләрен әйтәләр. Ул көнне агросәнәгать паркында һөнәри техник белем бирү активистлары һәм студентлар гаҗәпләндерде. Татарстан башкаласында ел сайын үткәрелә торган республика ярминкәсе Осталар шәһәре авыл хуҗалыгы продукциясе һәм техник иҗат эшләнмәләре күргәзмәсе 25нче тапкыр узды. Сарман аграр күллияте студентлары карамагында 715 гектар җир бар. Алар ашлык, рапс, яшелчәләр үстерә. Үзләре дә чәчү һәм урып җыюда эшлиләр. Бу сатуга алар 10 тонна продукция алып килгән. Безнең инде 715 гектар җиребез бар үзебезнең Сарман аграр күллиятендә. Biz şunda üstürdük, bütün evrini, bulmasın börtüklüler, bulmasın şey, barısında alıp geldik bunda, bütün türünden de 10 tonnu, biz yine onu alıp geldik şehir halkının süyündürüge. Ярминкәгә һәр лицей, колледж җәлеп ителгән. Кайберләре дәртле номерлар күрсәтсә, икенчеләре гадәти булмаган уеннар белән катнашты. Әбуа ветеринария техникумы студентлары үзләренең кулинария осталыкларын күрсәтте. Әлбәттә, буларның барысы да лаеклы бәяләнде. Мәктәпләр, аннан соң урта һөнәри белем учреждениеләре, коррекцион мәктәпләр барысы да килгәннәр, 300-дән артык учреждение үзләренең куллары белән үстергән продукцияны, аннан соң яңадан җитештерелгән әйберләрне саталар. Шимбә көнне Агропромпарк мәйданында ничә казанлы булуын әйтүе кыен. Әмма күллият командалары да, сатып алучылар да канәгать калды. Ләлә Зайнуллина, Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.